Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шарлама авылында урам бәйрәме гөрләде. Театраль җомга проекты үз тамашачысын җыйды. Әлмәттә пляж волейболы буенча хатын-кызлар арасында ачык республика турниры оештырылды. Кичә 17 сәгать 41 минутта Габдрахман авылында сарай яна. Исламов урамында чыккан янгын нәтиҗәсендә 20 квадрат метр бина яраксызга әйләнә. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Янгынның сәбәбе ачыклана. Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе бүлеге тарафыннан исерек хәлдә идарә итүче шоферларны ачыклау һәм бу хәлне кисәтү максатыннан тоннель операциясе оештырылган иде. Автомобиль йөртүчеләрне масса күләм тикшерү барышында 238 автомобиль туктатылган. Нәтиҗәдә 8 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очрагы ачыкланган. Кызганычка каршы араларында алкоголь кулланып рульгә утырган бер очрак та бар. Калган 7 куркынычсызлык кайышын электрмичә машина йөртүчеләр. Монда ишракларның аяныч хәлгә китергәнен әледән-әле сөйли торабыз. Чираттагы кабат әлмәтлеләргә Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ бүлеге начальнигы урынбасары Андрей Лиманский мөрәҗәгать итте. За 7 месяцев текущего года на территории Альметьевского района водителями в состоянии опьянения зарегистрировано 6 ДТП, в которых 1 человек погиб и 7 человек получили ранения. Хәмер кулланып руль артына утыру үзе үк җинаять. Бу хакта руль артына утырырга карар кылган һәркем төгәл бетерергә тиеш. Андыйларның гаебе нәтиҗәсендә исерек машина йөртүче һәрчә гаепле агымдагы ел башында Россиядә 3676 һәлакәт булган. Шуларның 59-ы Татарстанда теркәлгән. ЮХИДИ хезмәткәрләре тагын бер кат кисәтә. Исерек шоферга ел ярымнан 2 елга кадәр машина йөртү хокукыннан мәхрүм итү яны яки 30 мең сумлык штраф каралган. Әгәр дә ул исерек көе кабат рульгә утырса, аңа карата җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителәчәк. Уку елы башланырга да санаулы көннәр калып бара. Димәк, юл хәрәкәтендә катнашучылар арасында балалар саны тагын артачак. Шуны исәптә тотып, юл хәрәкәте дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре Татарстанда кабат сак булыгыз балалар профилактик операция башлануын хәбәр итә. Ул 21 августтан 10 сентябрьгә чаклы дәвам итәчәк. Заканчиваются летние каникулы, дети возвращаются в город из летних оздоровительных лагерей и мест отдыха. Именно в первые дни учебного года увеличивается число дорожно-транспортных происшествий с участием детей. Анализ статистических данных показывает, что количество ДТП с участием детей увеличивается в августе-сентябре, когда подростки после продолжительного летнего отдыха теряют навыки, связанные с безопасным поведением на дороге, и им требуется дополнительная адаптация к транспортной среде. Агымдагы елның 7 аенда Әлмәт районы юлларында балалар катнашында 20 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда бер бала һәлак булган, 21 төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Очень важно, чтобы взрослые участники дорожного движения сами были образцом безопасного поведения на дороге. Показывайте детям только положительные примеры, ведь они постоянно смотрят на вас и ваше поведение. Сотрудниками госавтоинспекции будет усилен контроль за соблюдением правил дорожного движения не только детьми и подростками, но и водителями по соблюдению ими скоростного режима вблизи места возможного появления детей на дорогах. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Райондагы алкоголь әйләнешенә кагылышлы сораулар район башкарма комитеты хезмәткәрләре һәм оешма җитәкчеләре катнашында узган дүшәмбе киңәшмәсендә дә күтәрелде. Ул район башлыгы Тимур Нагуманов җитәкчелегендә узды. Планеркада төп доклад белән Татарстан Республикасы дәүләт алкоголь инспекциясенең Әлмәт территориаль органы башлыгы Миләүшә Михеева чыгыш ясады. Үз докладында ул Әлмәт муниципаль районында алкоголь базарының торышы турында сөйләде. Ул 7 ай эчендә алкоголь әйләнешендә булган 17 закон бозу очрагы булуын билгеләп үтте. Бүген 97 авыл җирлегенең 47сендә алкоголь продукциясен ваклап сату бара. 45 авыл җирлегендә алкоголь продукциясенең ваклап сатуга лицензияләре булган сәүдә объектлары юк. Шуларның 5сендә 100дән артык кеше яши. Планеркада җылылык сезоны әзерлек темасын кузгаттылар. Район башлыгы тиешле хезмәткәрләргә сентябрь уртасына барлык әзерлек эшләрен төгәлләргә кушты. Әлмәттә бертөкле культураларны җыю дәвам итә. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча 22 августка басулардан эшкәртүгә 46396 тонна икмәк җыеп алынган.
Шуларның 17.491 тоннасы күзгі бұдай, 2.472 тоннасы күзгі орыш. Олар бойынша эшләр тәмам, әміне орпа белән язгы бұдай алу әлі дәвам итә. Барлығы 27.325 гектар мәйданынан жиып алынған икмәкнең уртача уңышы гектарынан 17 центнер тәшкил итә. Ничек эшлибез, шулай яшибез. Авыл халкының дигезе шулай яңгырый. Эш сөючән торыш халыкның бәйрәмнәрендә күңелгә ятышлы, рәхәт итеп уза. Шарламадагы авыл бәйрәме моның ачык мисалы. Аны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Бисмиллалы эш уңмый калмас дигән борынгылар Сөйлей авылы җирлеге составыннан караган Шарлама авылы бәйрәмен дә озан белән башлап җибәрделәр. Монда инде безнең старосталарыбыз да бик нык тырышлар. Шарлама авылында инде ул Шакиров Фәндәс, Салкын Чишмә авылында инде Ямалиев Марат. Мин инде аларга бүген рәхмәт әйтәсем килә. Шулай ук барлык авыл халкына да рәхмәт әйтәм. Сезнең берлектә менә шулай җыелышып, матур итеп бәйрәмнәр үткәрәбез. Киләчәктә дә менә шулай матур итеп, җырлап, биеп, күңел ачып, эшләргә һәм яшәргә язсын. Авыл урам бәйрәмнәре соңгы елларда тонсык очрашуга әйләнгән күркәм күренеш. Аны авыл җирлеге активистлары авыл халкы белән бергәләп оештыра, алып бара. Шарлама авылы көнендә дә җирле мәдәният йорты хезмәткәрләре тырышлыгы белән концерт тамаша оештырылган иде. Бәйрәм бүген Шарламада яшәүчеләрне дә кайчандыр авылда туып үсеп, хәзер читтә гомер сөрүчеләрне дә берләштерде. Бик кыйгатып туры килдек, бик рәхәт булды, менә белмичә кайттык. Әмма дә ләкин бик күңелле икән, бик рәхәт булды менә. Оештыручыларга рәхмәт. Безнең Шарламада мондый бәйрәмнең булганы юк. Бу бүтән кешенең ниендә калачак. Хәйсендә шундый матур итеп организовать иткән кешеләргә бик зур рәхмәт. Шулай итеп, тагын да шулай организовать итүчеләр булсын. Бу очрашу бик тә кирәк, бик тә файдалы. Бу бердән авылда сакларга кирәк дигән бер хәтта менә кешеләргә, яшьләргә җиткерелик. Авыл булса, бөтен нәрсә була бит. Авыл булса, безнең татар телендә була. Әлеге бәйрәмнән тулы репортажны җомга тапшыруда күрә алачаксыз. Ул эфирга 15 сентябрьдә чыгачак. Рәдифә Нугманова, Нәфисә Сабирҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның мәдәният һәм ял паркында театраль җомга проекты кысаларында Әлмәт Татар дәүләт драма театрының кар артында кайнар чишмә спектакле күрсәтелде. Комедия театр сәхнәсендә күптәннән бара һәм һәр вакыт аны тамашачылар яратып кабул итә. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Аяк киеме яңгырда да карда да ялтырап торсын, менә монысы 2, үз киеме һәр вакытта да үтүкләнгән булсын, менә монысы 3. Әбүзәр әтисе Кәримҗанның ялгызы үстергән бердән-бер малае. Тәскире шулай ук ялгыз ана Әнисәнең бердән-бер кызы. Яшьләрдә мәхәббәт һәм заманча караш, олыларда исә ата-баба гореф-гадәтләренә нигезләнгән тормыш кануннары һәм әлегә уртак булмаса да тик бер төрле яңгыраган фикер. Анысын күз күрер. Мәгәр мин сүземне әйттем. Яшьлекләре белән күп нәрсәне күреп бетермәгән яшьләр һәм тормыш тәҗрибәсе туплаган олылар. Тамашачы әле бер, әле икенче буынга җан ата. Бу әсәрнең репертуарда кала бирү тамашачы тарафыннан яратып кабул ителүендә. Театраль җомга проектыда халык яратканга күрә еллар дәвамында яшәп килә инде. Ди театр директоры Фәрида ханым Исмәгыйлова. Әйе. Мин аңа өйләнәм дип ышкындырдым. Ялгышкансың. Халык яратаны. Халыкның җәй көне дә театрдан аерыласы килмәүе, кызыксынуы. Без монда бит инде бу проектта халыкчанрак спектакльләрне алып чыгабыз. Үзебезнең дә катлаулырак спектакльләр монда уйналалар. Ачык һаваның аның үз кануннары бар. Шуңа күрә без дә бик яратып эшлибез монда. Менә рәхәт бит. Нинди матур җәйге кичтә җомга исемендә без аны үзебез уйладык инде шул җомга көнне булса дип театраль җомга. Яшәсен инде ул гомерле булсын. Җегетләр, рәхмәт инде, рәхмәт. Көнен сәгатен тәгаенләгәч, мин сезгә хәбәр бирермен, ярыймы?
Театр жымға проекты колабызда 2009 жылда барлыққа келі. Оның қысаларында Татарстан нефтіне 60 жыл исемдәге мәдәниет һәм ял паркы сәхнәсендә театр сөюче әлмәтләр һәм шәһәребез кунакларына республикабызның төрле коллективларынан сәхнә әсәрләре тәкъдим ителә. Халык жюри килә, карый, ярата, сорап торалар кайчан буласыз дип. Июнь аенда күчергән, анда салкын булды да халык булмас дип күчереп куйдык. Һәм шуннан парктан кайсыдыр килә дә, анда тулы халык җыелган дикләр. Нишләп юк диләр, салкынга карап торманнар килгәннәр. Сүз уңайнан чираттагы ижад сезоны ачылуга да күп калмады. Бүген труппа җәйге ялдан кайтып, җиң сызганып эшкә керешкән. Бу сезонда да һәр вакыттагыча тамашачыларны кызыклы һәм гыйбрәтле сәхнә әсәрләре көтә. Сезон ачылышы 5 октябрьгә планлаштырылган. Безнең бу юлы төп игътибар залга юнәлтеләчәк. Залның идән япмаларын да алыштырдык, кәнәфиләрне дә алыштырдык. Көндә берничә мәртәбә кирип чыгам, шул матурлык, гаҗәп. Креслолар шыгыртыйлар бит, хәзер шыгыртамыйлар. Алар хәзер безнең тамашачыны көтә инде. Бу кыз тәскирәдер инде. Сентябрь айында исә безнең театр Карелия Республикасыннан гастрольләргә китәчәк. Карелиянең милли театры безгә киләчәк. Афишаларны күзәтеп барыгыз. Очрашу урыны театр. Радифа Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Күп кенә катнашучылар өчен пляж волейболы инде хобби гына түгел, яшәү рәвеше. Җәйге чорда кымда даими шөгыльләнү физик форманы яхшыртырга ярдәм итә. Шулай гомуми сәламәтлеккә уңай йогынты ясый. Моннан тыш бу спорт төре белән диләгән һәркем шөгыльләнә ала. Моның өчен әлбәттә барлык шартлар да бар. Алардан файдаланып калабызда пляж волейболы буенча хатын-кызлар арасында ачык республика турниры оештырылды. Әлмәттә пляж волейболы буенча хатын-кызлар арасында оештырылган 2нче ачык республика турниры физкультурачылар көненә багышланган иде. Әлеге датаны әлмәтлеләр узган атнада бәйрәм итте. Турнирда 24 спортчы катнашты. Араларында 20 еллык волейбол уйнаучыларда, бу җәйге спорт төренә яңа килүчеләр дә бар. Пляж волейболы яшьләр һәм өлкәннәр арасында яратып уйнала торган спорт төре. Гадәти волейболдан ул уен снаряды белән аерыла. Мисал өчен, ком волейболында туп бераз зуррак һәм авыррак. Ежегодно традиционный наш турнир проводим каждое лето и среди мужчин, и среди женщин. Вот в этот раз среди женщин, девушек. Закончилось по счетам 21-4 в пользу пары Павлова Трофимова. Пляж волейболы буенча ачык республика турниры Әлмәт, Чистай, Уфа, Самара һәм Мәскәү спортчыларын берләштерде. Шулай итеп, волейбол уйнаучыларына түгел, спортчыларга җан атучылар да быелгы җәйге программага истә калдырлык хисләр кичерде. Радифа Нугманова, Диана Юдина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова. Сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз.